Исәнмесез, хөрмәтле милләттәшләребез. Аккалфак татар хатын-кызлары оешмаларының күчмә утырышларын Татарстанның районнарында үткәрү инде матур традициягә әверелде. Анда ханымнар төрле төбәкләрдән җыелалар һәм әлбәттә онытыла барган гореф-гадәтләребезне искә төшерәләр. Балаларга, яшь буынга йолаларыбызны ничек өйрәтергә, ничек аларның күңеленә сеңдерергә кирәклеген матур мастер-классларда күрәләр. Һәм үз җирлекләренә кайтканнан соң аларны яшьләргә, балаларга күрсәтәләр, өйрәтәләр. Чираттагы менә шундый матур күчмә утырышларның берсе Кукмара районында булды. Һәм анда узган чаралар хакында сөйләр өчен без конгресс мөнбәре тапшыруына Аккалфак татар хатын-кызлары оешмасының җитәкчесе Кадрия Рәис кызы Идрисованы чакырдык. Кадрия ханым, исәнмесез? Исәнмесез. Инде Балташта бик матур узды, Тукайда бик матур узды. Бу соңгы вакытта булганнар гына әйбит. Ә менә Кукмарага хатын-кызларны нәрсәләр күрсәтергә дип, нәрсә белән шаккатырырга дип җыйдыгыз? Шуннан башлагыз әле. Ул битенче Кукмарага шул хәтле ис китмәле, менә үтеп киткәндә дә күрәбез, һөнәрле як. Аларның инде авылларына килеп керсәң дә, яныннан үтсәң дә, андагы шыгырдап торган бүрәнәләрдән салынган йортлар, шундый кирпичтән салынганнар, алар ничектер янып торалар, якты итеп каршы алып торалар. Шуңа күрә менә һөнәрле як. Шуның өчен инде өстә кулда һөнәр бар дигән исем астында быел бит инде безнең шундый Ворскиз елы булды, шундый зур мәртәбәле Казан өчен, безнең Татарстан өчен, Рәсәй халкы өчен һәм менә безнең тарафтан да нәрсәдер башкарылырга тиеш. Әгәр дә безнең хөкүмәт башлыклары шундый эшләр белән шөгыльләнәләр икән, безгә нигә кичекнәдән балаларны шушы юнәлешкә бормаска дигән фикер туа бит инде. Без нәрсә эшлибез дигән. Һәм менә шушы нисбәт белән инде без уйлагашканнан соң районнарны билгеле Кукмарага тукталдык. Чынлап та менә аларның тарихына кирип киткәч, ул бик кызыклы, менә ул бит тиктән генә бүгеннән генә килеп, менә шушы һөнәрле халык барлыкка килмәгән анда. Анда 16-нчы гасырда ук инде безнең бакыр чыгарыла башлаган. Һәм инде бу 17-нче, 18-нче гасырда, ләкин ул кирәк булмау, хаҗаты юк бит бакырның инде ул чор өчен ябылган. Ә инде 18-нче гасырда ныклап бу эшкә тотынганнар, ләкин патша хөкүмәте бу яптырган, чөнки Пугачев ялына алар ярдәм итә башлаганнар. Һәм аннан соң 1912 елларда беләсез вазгыятьне, илдәге вазгыятьне кабат ашырга туры килгән. Һәм инде бик нык эшләп киткән бу вакытта, һәм инде 1851 елда бу инде безнең янгыннан соң гомумән ябылган. Ләкин 19-нчы гасыр азакларында анда мәктәп ачылган, һәм инде 20-нчы гасыр башында 12-13 елларда анда һөнәр мәктәбе ачылган. Менә мин аны карыйм, һөнәр мәктәбе иң беренчеләрдә булып безнең шушы җирлектә ачылган районнардан. Һәм инде ул тимер эшенә өйрәтү буенча ачылган. Менә бит ничек матур. Әйе, шундый, менә шундый һөнәр, бу бит ир-атлар һөнәре, шундый кирәкле һөнәр, шундый ачылган. Ә менә хатын-кызларны нәрсәгә өйрәтергә алып бардыгыз анда? Менә хатын-кызлар иң беренче менә миңа бу сорауны бик күп кенә бирделәр, анда барганча да, анда нәрсә күрсәтәсез дип. Ләкин менә баланы бит өйрәтүче иң беренче баланы. Балага нинди дә булса, менә хәреф өйрәткәндә алифаны, һөнәргә өйрәткәндә иң беренче балага юнәлеш барбер гаиләдә хатын-кыздан башлана. Шуңа күрә менә бу җирлектә ничек итеп балалар бакчасыннан эшлиләр, ничек итеп хуҗалыклар эш башкаралар, ничек итеп юл яралар алар, һәрбер җирлек үзенчәлекле булып, шуларны күрсәтү нигезеннән хатын-кызларны 100 хатын-кызны алып бардык. Чынлап та хатын-кызларыбыз җыелып, күмәкләшеп, бик теләп, чөнки ерак регионнарны без инде башка районнарга барганда бик чакырга тырышмыйбыз, чөнки үз акчаларына, үз финанслар белән йөриләр. Моннан инде чакырсак та, чакырмасак та дигән без киләбез дип Оренбургтан да килделәр, ул Төмән якларыннан да килделәр, Башкортстан якларыннан да килделәр. Гомумән менә җыелып, рәхәт итеп, менә монда аралашу өчен алар килделәр һәм бер дә үкенмәделәр. Хәзергә хәтле бигрәк тә менә хис белән һөнәргә өйрәтү буенча без әле бер дә эшләмибез икән дигән фикерләр белән дә кайтып китүчеләр булды. Һәм иң беренче без башладык Вахит хуҗалыгыннан. Ул инде хуҗалыкны бик данлыклы хуҗалык бит инде. Менә аның бит инде хуҗалык җитәкчесе Нафиq әфәнде Хөсәенов, ул үзе каршы алып, җирлек башлыгы, бөтен мәктәпләр белән, авыл халкы белән, һәм анда
Biz иң беренче килеп кергәндә үк анда инде аларның әйтәсем дә юк, фольклор ансамбльләр, вокаль ансамбльләр бөтенесе каршы алуны һәм инде һәр берсенә менә шушы катнашучыларга киемнәр тектерү, спорт залларда тренерлар яллап көрәшләрне күтәрү. Менә бу шәхсән шушы хуҗалык җитәкчесенең үзенең башлап йөрүе һәм аларның бөтен чыгымнарын да шушы хуҗалык исәбеннән күтәрүләре. Һәм һәр бала мәктәпкә керәсе һәр бала менә әйтәбез бит инде ярдәм кирәк булган гаиләләргә ярдәм итәбез дип. Анда һәр бала букчалар белән, һәр бала китаплар белән менә шулай итеп ярдәм ителә һәр бала. Һәр кеше игътибар үзәгендә дигән сүз. Һәм үзенең чыгышында да аның күренгәнчә менә ул әйтә, һәр кеше менә без шул кешеләрдән безнең бөтен формалаша, безнең хуҗалык. Менә җитештерелгән продукция буенча гомумән бөтен яктан халыкның ял итүе дә, халыкның көндәлек эшләре белән дә һәр даим, аның спорт белән шөгыльләнү белән дә һәр даим менә җитәкче күзәтчелек эшенә алына икән, бу җирлектә инде халык кайный, тәртип белән халык яши дигән сүз. Аннан инде икенче безнең юлыбыз Зур Сәрдек авылы. Бусы да нәкъ шулай бренд булырлык авыл, татар авыллары арасында. Һәм гаҗәеп иң беренче инде без килеп кергәндә үк башлана анда шәл бәйләүчеләр белән тезелеп утылган анда авылы белән инде һөнәр ияләре. Һәм менә аның мәдәният сарайын минем бик тә әйтәсем килә, агачтан төзелгән клуб дип йөртәбез инде без мәдәният сарайы. Ул 40 йорт төзерлек монда агач киреп киткән. Гаян абыйның бик күп еллар пленда булган абый укытучы иде ул, проекты буенча эшләнгән. Менә бер кешенең проекты буенча. Ул шуннан авыл кешесенең. Ул абый гаҗәп ул инде менә агач материаллар, велосипедлар эшләгән, фотоаппаратлар эшләгән кеше, ул бик гаҗәеп кеше. Иде ул бик сөйләшми иде ул. Менә пленда булып кайтканнар, алар сакланалар бит инде барыбер. Менә аларның инде киленнәре белән очрашырга туры килде миңа анда. Гаҗәп менә шундый авыл, аның инде легендар шәхес Закирҗан абыйның искә төшереп үтәргә кирәктер, мәктәп директоры. Ул 8 мартта, без шул вакытта булдык анда, 8 мартта хатын-кызларга бүләк итеп үзе яшереп, үстереп, чәчәк аттырып, чәчәкләр алып кергән кеше ул менә укытучылар бүлмәсенә. Шундый гаҗәеп шәхесләрдән тора бит. Аннан легендар шәхес Шакиров, ул председатель, герой труда, хезмәт герое исемен алган. Ул инде балаларның китабына да, укучыларның китабына кертелгән шәхес. Шушы авылныкылар алар барсы да. Һәм менә шушы шәхесләрне искә алып, менә яңа буын шәхесләр тәрбияләнеп торгандыр дип уйлап кайттым. Андагы күргән күргәзмәләр ул бер гаҗәеп. Бу бер гаҗәеп күренеш ул. Аннан соң инде без Күкмара җирлегенә килдек, Күкмараның үзенә. Анда йолдызлык балалар бакчасына һәм шул ук вакытта Кояшкай балалар бакчасында булдык. Ничек анда баланы менә шушы кичкенә яшьтән һөнәргә өйрәтү? Һөнәргә өйрәтү менә май канатлары дибез, аңа без кайчакта көлеп кенә карыйбыз. Бала бүгенге көндә 6 яшьлек бала бренд булырлык канат эшли. Гаҗәп ул менә ул канатларның менә ничек эшләнгәннәре, һәр баланың исем фамилиясе язылган кайкым эшләгәне. Ул бала журналист булырга әзерләнә, бер төркемнеке, берсе төзелеш буенча әзерләнә, икенчеләре тегү буенча машиналар белән алар рәхәтләнеп тегеп утыралар. Менә шуңа күрә әгәр дә баланы һөнәргә кече яшьтән өйрәтәбез икән, ул инде бала һөнәрле була. Киләчәктә үз сүзен әйтерлек, үзенең яшәешен булдырырлык, тормышын көтәрлек финанс аның ярдәмен кертәлә, финансын үзенә кертәлә ул. Һәм үз иреке белән яшәрлек кеше булып тәрбияләнәлә. Кадрия ханым, әйдәгез менә шушы урында бездә бит балаларның шул үз һөнәрләре турында сөйләгән видеолар бар, шуны карап китик, без аннары дәвам итәрбез. Әлеге үзәктә без балчыктан төрле эшләнмәләр әвәлибез. Ваклыйбыз, иләк аша илибез, һәм су белән әвәлибез. Әвәләү өчен балчык йомшак һәм шома булырга тиеш. Әзер эшләнмәләр Әзер балчыкны чүлмәкче түгәрәгенә куеп, әйләндереп, һәм чүлмәк, базлар ясыйбыз. Шулай ук уклау ярдәмендә түгәрәк җәябез, өлгеләр куеп, балчыкны кисәбез һәм киптерәбез. Кипкән эшләмәләрне матурлап изибез.
Менә шундый матур күренешләр һәм бу бит сез килгәнгә генә монда хатын-кызлар белән шушлай районны карарга килгәнгә генә эшләнә торган бер көнлек эш түгел бит инде бу. Балаларның менә шундый матур түгәрәкләр, балчыктан да ясыйлар алар, яшелчә дә үстерәләр алар. Гомумән бу көндә эшләнә торган эшне генә шушлай күрсәтеп була бит. Сүздә юк. Аны инде менә кешеләр киләсе бар, безгә дип кенә күрсәтә торган әйбер түгел. Менә мин бик рәхмәтле булып кайттым муниципаль район җитәкчесе Дмитриев Сергей Дмитрий улына, Дмитриевичка. Гомумән аның 1-2 ел элек алдан әйткән сүзе бар иде. Безгә акалфаклылар менә кайчан бездә дә шулай җыен була дигән сүзе булган иде аның. Менә чынлап та күрсәтерлек әйберләре бар аларның. Һәм менә бу гомумән аның үзенең дә хәрәкәтчән җитәкче икәне күренеп тора. Һәм инде аның бер сүзсез ул кабул итүе аның инде аның ярдәмчеләре, хакимият башлыгы урынбасарлары менә Рәвия Абдуловна, Розалия ханым, менә көннәр буе алар безнең белән. Бүлек җитәкчеләре, ул бит юктан гына түгел. Ул оештырылган. Менә бер аның арка баганасы барлыкка китергән районның. Һәм инде аларның гомумән менә мин Күкмараны электән үк белгәчтен инде андагы чисталык, хәзер андагы пөхтәлек, андагы чәчәкләр, андагы салынган менә гомумән биналар, гомумән менә бөтенесендә җыеп әйткәндә халыкның менә ничектер ашык йөзле булуы. Мин аны уйлап торам инде һәр вакыт менә уйлап киләм. Кешенең үзенә ышаныч булганда гына йөзе ачыла. Кешенең менә теге бөкрәйеп йөргән кеше турая ничектер. Менә нигдә Күкмарада менә шушындый ашык йөзле, туры йөрүчән, менә шундый. Шуңа күрә алар һөнәрле дип уйлыймын. Менә шундый халык җыйналган һәм аның җитәкчелегендә менә шушлай итеп эш итә белә дигән фикердә кайттым мин. Бик тә рәхмәтле бөтен җитәкчелеккә һәм менә мондагы халыкка, халык анда менә һәр берсе үзенең эшләнмәләре белән килгәннәр. Менә сөтләр җитештерә торган Фәнис әфәнде, аның үзенең менә бүгендә цехы бар бүгенге көндә. Һәм үзенең продукцияларын ул тәкъдим итте. Тәкъдим итте генә түгел, хатын-кызларга уларны бүләк итеп тә биреп җибәрде. Һәм менә ул бит әле аның бит әле күңеле дә җитүе менә моңа. Аннан соң икмәк пешерү, инде ул Рамазан икмәге. Аннан соң анда Одай дигән авыллар, менә ниндидер бер эчке горурлык хисе белән, ниндидер бер тантана белән йөрдек без Күкмара районында. Һәм инде бөтен халкына, җитәкчелектән башлап, барлык халыкка минем рәхмәтемне җиткерәсем килә анда. Кадрия ханым, әле бит менә бу хатын-кызлар шушы чаралардан кайтканнан соң, алар шул үзләре күргән нәрсәләрне, үзләрендә балаларны җыеп, яшьләрне җыеп, башка хатын-кызларны җыеп, шундый ук үзләре күргәнчә охшаш чараларны үткәрәләр. Һәм алар аннары соң без менә шушындый чаралар үткәрдек, без Татарстанда менә шушы нәрсәләрне күрдек диеп, безгә язып җибәрәләр. Без ул мәкаләләрне һәр вакыт сайтка куябыз, Татар конгрессының сайтына куябыз. Безнең тамашачыларыбыз ул мәкаләләрне кереп укый алалар. Менә бу чараларны фото репортажлардан, гомумән без тәкъдим иткән мәкаләләрдән укый алалар, күрә алалар. Минем нәрсә дип әйтәсем килә? Менә мондый матур чаралар алга таба да дәвам итсен иде. Әле безнең үзләрен күрсәтерлек һәм үзләрендә саклана торган матур гореф-гадәтләребезне күрсәтерлек районнарыбыз шактый. Шуңа күрә без сезгә уңышлар теләп калабыз һәм әлбәттә алар хакында әле алга таба сөйләргә язсын. Рәхмәт сезгә бүгенге тапшырыбызда катнашканыгыз өчен. Бик зур рәхмәт. Әйтәм бит, барчагызга да бик зур рәхмәт. Чынлап та менә тагын хакимият башлыгының бер әйберне әйтәсе килә. Ул бөтен ак калфаклылар каршында, хатын-кызлар каршында үзенең ак калфагына менә хәтта үзләренең күкрәк билгесе бар. Шундый күкрәк яхшы эшләгәне өчен дип Зөмәрә Нәхәт кызына күкрәк билгесе дә тапшыру, бу бит инде безнең хатын-кызларны зурлауның тагын бер билгесен күрсәтеп тора. Чынлап та менә үзебезнең тапшыруга бик зур рәхмәт. Сезнең аша без чыгабыз барсына һәм берсенең берсе эшчәнлеген күрсәтеп торабыз. Мәгълүмат үзәге безнең конгрессның һәр берсе үз эшен язып җибәрә, кайткач нәрсә эшләгәннәр һәм аны сез һәр берсен куеп барасыз. Ягъни без аны сезнең белән берлектә таратып барабыз. Бик зур рәхмәт барсы өчен дә, районнарга да һәм сезгә дә. Хөрмәтле милләттәшләребез, сез конгресс мөнбәре тапшыруын карадыгыз. Бүгенге чыгарылышта без Кукмара районында узган Ак калфак татар хатын-кызлары оешмасының күчмә утырышы хакында сөйләштек. Тапшыруны Энҗе Шәһидинова алып барды. Киләсе очрашуларга кадәр сау булашабыз.